Сәлам дуслар, Татар чарт киңлегендә кабат очраштык. Бу юлы тапшыруыбыз ретро җырлардан торачак. Дуслар, сизәсезме? Соң арада ретро җырлар халык арасында аеруча яратып кабул ителә. Минемчә, 70-нче, 80-нче, 90-нчы еллар җырларын мәгънәле, камил татар телендә аеруча моңлы башкарылуы, төрле чын уен кораллары кулланып, искитмәле матур музыкага язылуы өчен якын итәләр. Бу чыгарылышта 80-нче еллар башыннан уртасына кадәрге чор җырларын тәкъдим итербез. Бу вакытка иҗатлары инде гөрләгән, шактый популярлык казанган җырчыларда зур сәхнәгә әле беренче адымнарын ясап, беренче чыгышларыннан ук халык мәхәббәтен яулый алган талантлы шәхесләрдә карый. Әмма бүген без хит-парадта 10 җырчыны искә алырбыз. Әлеге чыгарылышта рейтинг дигән әйбер булмаячак. Бөек җырчыларны бәяләү мөмкин эш түгел. Әйдәгез, хәзер бергәләп карыйбыз. Чыгарылышыбызны әлбәттә татар халкының легендасы, бөек җырчысы Илһам Шакировтан башлыйбыз. Илһам ага үз җырлау манерасын, үзенең мәктәбен булдырган җырчы. Бер вакыт Мәскәүгә концерт белән баргач, аңа бер бик талантлы музыкант Илһам, син рус телендә дә җырласаң, син бәһәсе булмаган бөек җырчы булыр идең дигән. Илһам абый ничек җавап биргән дип уйлыйсыз? Зыкины татарча җырлый башлауга ук мин русча җырлармын дигән ул. 29 яшендә аңа халык артисты исеме бирелә. Сезгә хәзер тәкъдим ителәчәк Идел буе каеннары җырына көйне Илһам Шакиров үзе язган. Ә җырдагы инструменталь яңгырашның берилешен The Doors чит ил төркеменең Hello I Love You җырыннан алган. Шул рәвешле милли төсмергә яңалык кертергә тырыша җырчы. Илһам Шакиров турында күп сөйләп булыр иде, тик җырга күчик. Sizni qardaşlarını hurmat etgan yorasan, shunga ko'ra sizga bag'ishlangan yurak dillarimni yang'artan. Qoyinlarning yildagi hakkira menim ko'ngilga bilmem kutma yuragingga yegan Yenim güylap yürüyor, bağanada yoldan güzel uyuyor. Soğsular mıdır aymenler, üstlerim menlerle yıkararga, nazik dilli yükler çekenler. Татар халкының легендар җырчысы, моң патша бикәсе Әлфия Авзалова. 8 яшеннән үк җырлый башлаган Әлфия апаны 15 яшендә Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә солист итеп алалар. Әлфия апаның уникаль, кабатланмас тембры бар халыкны да шаккаттыра. Дөньяның 14 телендә җырлар башкара ул. Бер вакыт 2 айлык гастрольләре вакытында халык каршысында 100 тапкырдан да артыграк чыгыш ясый Әлфия апа. Татар халкы күңелендә ул моң патша бикәсе буларак яши. Ә менә хәзер сезгә Әлфия Авзалованың яшь чагында төшерелгән видеосын тәкъдим итәбез. Әйтәм инде иркәм димен, гел мине уйлап йөрмә. Гел мине уйлап йөреп син, концертны үзә күрмә. Үзе яшь кенә булса да, хәтере юк иркәмнең, онытмаса ярар иде, миңа гашыйк икәнең. Гармонының ялтыр сәбәпләре, гармонада үзе кебек бар сәер гадәтләре. Кызлар күңелен җилкетеп, ялтырап балкып тора, эчендә магниты бардыр, үзенә тартып тора, үзенә тартып тора. Сабый чактан ук ятим калган, кечкенәдән ук тормышның ачысын татып үскән Флора апа Сөләйманова иҗатта да уңышка тиз генә ирешми. Җыр өлкәсендә профессиональ белеме булмаганга күрә, аны консерваториягә дә кабул итмиләр. Тавышы юк, хәтта кыяфәте сәхнә өчен килешми дигән сүзләр әйтүчеләр дә була, әмма
Флора апа үзе әйткәнчә, аны халык яратты, халык мәхәббәте күтәрде, халык танытты. Флора Сөләйманова дигәч, аның «Әниемә» дигән җыры искә төшә. Ятимлекнең чын ачысын үзе тойган кешенең «әни» дип үзәккә үтеп керерлек итеп җырлавы, хәтта каты бәгырьле кешенең дә күзләрен яшьләндерә. Син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җиңәшең, уяның гөл бакчам, азны җил сулашын. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Тавышы шишмә челтерәвенә охшаган дип әйткәннәр аның турында. Авыр классик әсәрләрне дә, эстрада җырларында, халык көйләрен дә зур осталык белән башкара алган сирәк җырчыларның берсе ул. Габгади татар кызы моңы белән Германия, Куба, Австрия, Америка тамашачысын әсир итә. Вафира Гыйззатуллина турында сүзебез. Шул ук вакытта Вафира ханым милләтпәрвәр җырчы булуы белән билгеле. Татарстан үз конституциясен кабул итү өчен көрәшеп, трамвай юлын ябып, рельс өстенә дә сузылып ята ул. Чечняга гаскәрләр кертелгәндә чечен халкын яклап, Гыйззатуллина Россиянең ат казанган артисты дигән исеменнән баш тартып, аның таныклыгын Камал театры каршындагы мәйданда протест чарасында утта яндыра. Тынгысыз җанлы, ирек яратучы, милләтпәрвәр Вафира Гыйззатуллинаның «Аккошлар» җырын искә төшерик. Татар сәнгате мәдәният өлкәсендә халык җырларын башкаручы җырчы буларак билгеле ул. Аның репертуарында һәр чак халкыбызның затлы, моңлы, озын көйләре өстенлек итә. Рафаэль абый Ильясов турында сүзебез. Татар музыкасы үсешенә үзеннән зур өлеш керткән кеше ул. 80нче елларның беренче яртысында Рафаэль абый инде сәхнә тоткан, халык арасында зур популярлык яулаган. Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров кебек легендар җырчылар белән бер рәттән татар эстрадасының метрыннан саналучы җырчы буларак дан казана. Үзен тыңлап үтик, яшьлегем тугае. Нишәнче мәртәбә нурланып яз килде, тургайлар канатын кагында. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишимсың тургайым сагындым. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишимсың тургайым сагындым. Нишәнче мәртәбә тургайлар килделәр, тугайлар яшәрде, гәмләнде. Эздереп сайрады, сайрады бер
нотада белмичә Казанга килеп укырга керде. Тырышты һәм зур җырчы булам дигән максатына иреште. Авылдан килгән тракторист егетнең консерваториягә укырга кергәндә залга сыеша алмаган тавышын тыңлап шаккаткан идек. Замандашлары һәм сәхнәдәшләре Хайдар Бигичевны менә шулай дип искә ала. Җырчы иҗатының иң югары ноктасы булып Отелло партиясе санала. Аны дөньяда бары берничә опера җырчысы гына башкара ала. Эмоциональ яктан һәм физик яктан күп көч таләп иткәнгә, аны елына 2 тапкыр гына башкарганнар. Хайдар абый Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында шушы опера барганда аена 4 тапкыр башкарган. Бигичев опера әсәрләре генә түгел, халык җырларын да яратып җырлый. Бигичев дигәч, әлбәттә инде аның белән бергә консерваториядә белем алган, соңрак аның тормыш иптәше дә булган күренекле татар җырчысы Зөһрә Сахабиева турында сөйләмәм мөмкин түгел. Авылда фельдшер булырга хыялланып, медицина институтына кергән Зөһрә апа зур сәхнәгә үз эшчәнлектән килә. Консерваториягә кабул иткәндә аны Нәҗип Җиһанов үзе тыңлый. Яшь талантлы кыздан опера җырчысы ясамыйча, аның гаҗәеп матур халык тавышын саклап калдырга була белгечләр. Зөһрә Сахабиева дигәч, аның кайсы җыры исегезгә төшә? Минем күңелдә шундук Җидегән чишмә җыры көе уйный башлый. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, җиде улак. Шилтер ага, көмеш сулар ага, кушлар сайрый, шул чакларда бигрәк, шул чакларда Татар эстрадасының легендасы, туры сүзле һәр вакыт ачык, кабатланмас Хәмдүнә апа Тимергалиева. Гади татар авыл кызы мәктәп тәмамлауга ук телефон станциясенә электромонтер булып эшкә урнаша. Әмма табигатьтән килүче талант үзенекен итә. Иҗат юлында төрле авырлыклар, рәхимсезлекләр күрә ул. Әмма халык мәхәббәте аңа иң көчле, иң талантлы, җырлауда үз стилен, үз манерасын булдырган легендар җырчы исеменә лаек булырга ярдәм итә. Хәмдүнә апа иске халык җырларын зур сәхнәгә күтәреп, аларны популяр иткән профессиональ җырчы. Бүген без Хәмдүнә Тимергалиеваның «Бәхет юллары» җырын тыңлап узырбыз. Уникаль тавышлы җырчы. Аның драматик артист буларак да сәләте бик зур иде һәм вокал остасы булды. Татар халык бүгенге заман эстрада җырларын һәм опера әсәрләрен оста итеп башкаручы универсаль җырчы. Рафаэль Сахабиев турында менә шулай дип искә алалар. Ә без аның «Каршы ал, баш калам» дигән җырын искә алыйк. Ягымлы як җирдә юк икән әниләр җылысы ят җирдә юк икән диңгезләрдән тайгалардан йыраклардан эй изге дигәне
Җыр өлкәсендә 80-нче еллар башы турында сөйләгәндә, танылган җырчы Шамил Әхмәтҗановны да искә алмый мөмкин түгел. Үз вакытында Шамил абыйны Казаннан Мәскәүгә, аннан Уфага, соңрак Төркиягә дә күчәргә чакырганнар. Иң бай җырчы булырсың дигәннәр аңа төрек җирләренә димләүчеләр. Әмма Шамил Әхмәтҗанов Мәскәүнең дәрәҗәле исемнәреннән дә баш тартып, Татарстанда кала. Шамил абый шулай ук бик таләпчән, кайчак кырыс, әмма дәрәҗәле мөгаллим буларак да билгеле. Әйдәгез хәзер аның бик сагынган чаклар була җырын тыңлап, үзен дә искә алыйк. Тугара тупай